Dostlar, barıгызга да хәерле иртә. Хәзер мин сезнең белән үземнең хәерле иртәмнең рецепты белән бүлешәм. Кулга кагаз белән ручка алып, рецептны язып куярга онытмагыз. Беренче чиратта безгә яхшы гына кофе машина кирәк була. Иченә кофеның яхшы сорты гына салынган булсын. Суның да иң тәмлесен саласы, яме? Моңа аеруча игътибар итегез. Нинди чашкадан эчелүе мөһим. Сез чашканы татарча ничек атыйсыз ул? Чынаякмы, чокырмы, бәлки тагын вариантлар бардыр. Мин Төркиядән үземә менә шундый матур кружка алып кайттым. Атаклы такси мәйданында йөреп торучы трамвай сурәтләнгән анда. Стамбулда аны да үз күзләрем белән күрдем. Менә бу мәчетне танып алучылар бардыр. Бу Таксим мәйданы. Türkiye'ye barганча һәр иртәмне менә шундый аю белән башлый торган идем. Хәзер ул вакытлыча ялда. Стамбул чашкасын эшкә җигәм чөнки кофе машинаның тылсымлы төймәләренә баскач, хәерле иртәнең чыганагы нәзек кенә итеп агада башлый. Берничә мизгелдә искиткеч тәмле кахва, кофе белән сыйланам. Бездә Мәскәүдә кыш әле, ә менә күңелдә инде җәй. Чөнки мин эчәсе кофе җылы якларда үсеп, үзендә Африканың кыздыргыч кояш җылысын туплап килгән. Сезнең иртәгез хәерле булсын өчен сез үзегез моның өчен нәрсә эшлисез? Җавапларыгызны көтеп калам.